Зейде автомногабория бәйгісі 6-нчы тапқыр уздырыла. Анда зур тәҗрибәгә ие армия хезмәтен узган 60 яшьлек машина йөртүчеләр катнаша. Конкурсны оештыручылар быел яшь буынны җәлеп итеп, яшь армиячеләрне дә сайлап алды. В этом мероприятии нам удается объединить две наиважнейшие темы. Во-первых, сейчас вот у нас обстановка такая, политическая специальная военная операция. Вопросы патриотического воспитания становятся самыми актуальными среди всех. Ну и не забываем о безопасности на дорогах. Бәйгедә катнашучылар беренче этапта юл хәрәкәте буенча имтихан тапшырдылар. Аннан соң пневматик винтовкадан ату буенча көч сынаштылар. Укучы малайлар-кызларга бу өлештә тиңнәр булмады. Нам в школе очень много рассказывают о патриотизме, и я принял участие и чувствую себя как настоящим солдатом. Бәйге шартлары буенча катнашучылар автомат сүтеп җыю буенча да үз осталыкларын күрсәттеләр. Мондый чараларда алган күнекмәләр яшьләр өчен киләчәктә хәрби хезмәт вакытында кирәк булса, өлкәннәр исә үз белемнәрен тагын бер кат искә төшерделәр. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.